Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы. Пәнҗешәмбе көн алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырырмын. Игътибарыгызга төп темаларга кыскача күзәтү. Авыру балаларга акча җыеп үзләре дә акча эшли. Түләүле волонтерларны хокук сакчылары үз контроленә алды. Тигез сафлар бәйрәм рухы тынычлык кышлары Чаллыда Эчке эшләр идарәсе оешуга 40 ел тулуына билгеләп үттеләр. Петров җиткәч халык иртә таңнан шык белән бу үләннәрне җыярга чыга. Җәйнең кыл уртасы Куарындашларда Петров бәйрәме. 9 яшьлек нәни шәһәрдәшебез суга батып үлде. Фаҗига бүген төштән соң Тукай районы Калинина авылында була. Бала буада бата. Шаһитлар әйтүенчә, ул уллардан башка су кыйнган. Буа хуҗалык кирәк-яраклары өчен генә ясалган булган. Аның төбенә ләм утырган. Баланы төпкә суыра башлагач, иптәшләре өлкәннәрне чакырга йөгерә. Тик коткаручылар килеп җиткәндә инде соң була. Малай Чаллыдан әтиәнисе белән әбисенә кунакка кайткан булган. 53-28 йортында килеп чыккан янгынның сәбәпләре әле дә ачыкланмады. Килгән зыянны экспертлар бәяли. Бүген дә йортта белгечләр эшли, янган көнкүреш җиһазларын чыгаралар, чүпне түгәләр, монтаж эшләрен башкаралар. Әлегә зыян күргән шәһәрдәшләр туганнарында КАМАЗ кунакханәсендә яши. Фатирларда ремонт эшләре 10 августка кадәр төгәлләнергә тиеш. Балык булмаганнар белән эшләү бүлеге волонтерларны тикшерә башлады. Кулларына акча җыю өчен тартма тотып торган яшүсмерләр адым саен очрый. Алар үзләрен волонтерлар дип атый, әмма хәйрияче дип аталучылар моның өчен хезмәт хакы да ала. Тартмага салган акчалар кая китә? Хәбәрчебез ачыклады. Нигездә волонтерлар эш көнен кичләрен кибет яннарында башлый. Халык күбрәк кергән саен тартмага төшәсе акчага да өмет зуррак. А сколько тебе лет? 17. Смотри, а тебя трудоустраивали? Нет, я сам куда нашел работу. А сколько платят? 75 рублей в час. Волонтерларны балык булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре тикшерә, инспекторлар яшүсмер акциясын уздыра. Җәйге каникуллар вакытында инспекторлар бик күп мероприятиеләр, рейдлар үткәрәләр. Без бу рейдлар вакытында ачыклыйбыз, балалар кая ял итәләр, алар төрле правонарушениялар совершать итмиләр микән дип, менә һәрбер җирдә кая балалар ял итә, эшли, шунда тикшерү алып барабыз. И менә шул волонтерларны тоже тикшерәбез. Инспекторлар волонтерлардан аларның әти-әниләреннән эш белән тәэмин итүчеләрдән сорау ала. Инде 10 баланы тикшергәннәр. Күп очракта балаларны эшкә рәсми рәвештә алмыйлар. Хәйрия эшендә акча түләү каралмаганда, әмма эш белән тәэмин итүчеләр документсыз гына яшүсмерләргә акча да түли. Независимо от трудового договора. Эш белән тәэмин итүче баланың яшенә карамастан язма формада килешү төзергә тиеш. Әгәр килешү төзелмәгән икән, 18 яшь тулмаган баланың әти-әнисе прокуратурага мөрәҗәгать итә ала. 4 ел буе авыру балаларга акча җыю белән шөгыльләнгән Антон Актуганов волонтер үз эше өчен акча алырга тиеш түгел ди. Тормыш симфониясе проекты ярдәмендә авыру балаларга хәйрия ярдәмендә 4 миллион сумнан артык акча җыелган. Төрле яшьтәге волонтерлар тартма тотып төрле сәүдә үзәкләрендә эшләгән, әмма үз хезмәтләре өчен бер тиен дә акча алмаган. Шулай да волонтерлар белән хәйрия эше турында махсус килешү төзелгән. Когда этим людям Кешегә акча түләгәч, аларны волонтер дип атап булмый. Алар кешегә ярдәм итәр өчен эшли, акча эшләү өчен түгел. Без кешеләрдән акчаны хезмәт хакына түгел, балаларга ярдәм итәр өчен җыйдык. Хәзер хәйрия өчен акча җыйган волонтерларга ни өчен акча түләгәннәрен һәм ни өчен хезмәт хакы түләп тә килешү булмавын прокуратура ачыклаячак. Инспекторлар материалларны прокуратурага тапшырды. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Россияның күп кенә өлкәләрендә шул исәптән бездә дә инде берничә көн һава температурасы 27 градустан югары саклана. Эсседә Россия халкының эш көнен кыскартырга тәкъдим итәләр. Санпин кагыйдәләре буенча, бинада һава температурасы 28,5 градуска җитсә, эш көне 1 сәгатькә кыскарырга тиеш. Эсселек арткан саен эш сәгатьләре дә кими. Хезмәт инспекциясе хезмәткәрләрне эшә торган чиста су белән тәэмин итәргә, эш вакытында тәнәфесләр ясарга кирәк ди. Куркынычлык таләпләрен үтәмәгән җитәкчеләрне җаваплылыкка да тартырга мөмкиннәр. Мен офиста эшлим, анда кондиционерлар булса да, алай булса да авыррак. Инде башта әйләнә башлый, башлар авырта башлый, бик эссе көннәрдә эшләргә бик җиңел түгел инде. Кыскартырга әйбәт булыр иде. Эссе көнне бик авыр инде эшләргә. Кызу көннәрдә кем ширли, кемнең давлениялары бик истә, аларга бик авыр эшләргә.
Шул исәнлек проблемасы, в основном исәнлеккә авыр. Я не думаю, что его нужно сокращать. Глядя, конечно, у кого какой рабочий день. Если это по 12 часов, то можно, наверное, хотя бы на 2 часа. А если это 5-дневная рабочая неделя, куда ее еще сокращать? Шолының ішкі ішлер идарасы ұйышуға 40 ел. Шолыңайдан бүгін шәһәрдә бәйрәм шаралары өтті. Соңғы 10 елдағына да хукук сақшылары ұйышқан җинаятьчел төркемнәргә керүче 150-ге якын кешене тоткарлады. 1995 елдан бирле 30 меңгә якын җинаять ачыкланды. Бәйрәм көн булуга да карамастан куркыныч 90-нчы елларны да искә алдылар. Көн кадагындагы мәсьәләләрне дә искәрттеләр. Шолда ішкі эшләр идарәсе 1976 елда оеша. Озак еллар эшләүчеләр исемлегендә Римма Искәндәрова да бар. Ул инде ширек гасыр Шолда ішкі эшләр идарәсендә байлык булмаганнар белән эшләү бүлегендә хезмәт куя. Мин яшьтән үк теләгән идем милициягә эшкә килергә. Үземнең теләгем тормышка ашты. Эшне авыр дип әйтмәс идем инде, бик кирәкле служба безнең. Без эшлибез балалар белән, тырышабыз аларга ярдәм итәргә. Әти-әниләрен тәртипкә салырга. Идарәнең 40 еллыгы тантанасында дәрәҗәле кунаклар катнашты. Аларның һәрберсе үз чыгышларында хукук сакчыларының хезмәтен югары бәяләде. Слова огромной благодарности вам за... Идара хезмәткәрләре җинаятьчелек белән көрәштә гел алгы сафта булды. Үз бурычларын җаваплылык белән башкарды. Шолы кыска вакыт эчендә тиз арада төзелгән шәһәр. 1970 елларда халык саны 8 тапкыр арта, 37 меңнән 230 меңгә җитә. Төрле тарафлардан халык агымы, күп санлы тулай траклар, социаль объектлар җитмәү, булар барысы да җинаятьчелек артуга китерә. Хукук сакчылары алдына катлаулы бурычлар куела. Бүген дә алар гади түгел. Сегодня перед Челнинским гарнизоном полиции Бүген дә Шолы ішкі эшләр идарәсе каршында җитди бурычлар тора. Бу экстремизм белән бәйле төркемнәрне, террорчылык эшчәнлеген ачыклау, оешкан җинаятьчел төркемнәрне фаш итү. Я челнинец с большим, но не очень стажем. Я живу здесь 14 лет. Мин Шолыда 14 ел яшим. Моннан 14 ел элекке һәм хәзерге шәһәрне чагыштырсаң, алар икесе ике кала. Тынычлык, криминал азлыгы, имин яшәеш буенча. Монда сезнең өлешегез бик зур. КамАЗдан ішкі эшләр идарәсенә 3 өр-яңа машина, аларның ачкычларын тапшырдылар. Хезмәткәрләргә исә дәүләт бүләкләре, рәхмәт хатлары бирелде. Тантанага ветераннар, һөнәри бурычларын үтәгәндә һәлак булган полиция хезмәткәрләренең якыннары чакырылы иде. Алар истәлегенә һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Тантана төгәлләнү белән хукук сакчыларын эш урыннары көтә. Чөнки полициядә эшләүчеләр өчен көндә төндә бәйрәмдә юк. Көндәлек хезмәт дәвам итә. Петрау 12 июльдә үткәрелә торган Крәшен халкының милли йола бәйрәме. Хәзер әлеге бәйрәмнәр авылларда гөрли. Петрау җәйнең нәкъ кыл уртасы дигән сүз. Бу көнне тереклек һәм үсемлекләр дөньясында үзгәреш чоры башлана. Нәкъ көн уртасында кошлар сайраудан туктый. Петраудан соң бер атна җыеп киптерелгән кыр чәчәкләре барлык авырлардан файдалы диләр. Бүген безнең төшерү төркеме карындашлар Крәшен фольклор ансамбленә йөрүчеләр белән урманга чыкты. Уйланнарны әби белән без җыядыр киртүк торып Петрау көнне. Валентина Харитонованы Чаллыда белмәгән кеше юк. Һәр вакыт хәрәкәттә. Әле бүген дә Петрау чәчәкләрен җыярга чыккан. Аларның файдалы үзлекләре турында сәгатьләр буе сөйләргә ярата. Файдалы үләннәрне шушы атнада җыеп калырга кирәк ди ул. Миңа әби шулай дип әйтәдер. Һәр үй җанында үсә торган тиеш шайтан таягы һәм гүмбагыш. И калина или рябина. Калина рябина дәүләт бирә өйгә. Гүмбагыш күз тиюдән саклый. Ә менә бу шайтаннардан әшәке күзләр килеп кергәндә шулардан саклый. Валентина Харитонова белән Светлана Васильева Чаллының карындашлар фольклор ансамбленә йөриләр. Ансамбльгә 25 ел, анда 30-га якын кеше шөгыльләнә. Әле күптән түгел генә Зәй районы Сәвәләй авылында Боламык бәйрәмендә булып кайтканнар. Иртәгә Түбән Кама районының Балчыклы һәм Кушай авылларына Петрау бәйрәменә барырга җыеналар. Петраудан җыеп кайттым чәчәкләрнең бәйләмен. Торыйсыннан Жапрак бәйрәменнән Петрауга кадәр дару үләннәре үзләренә көч җыялар. Һәм Петрау җиткәч халык иртә таңнан шык белән бу үләннәрне җыярга чыга. Аннары үзен сәламәтләндерү өчен кыш буена аларны куллана. Балаларын сәламәтләндерә, үзләре чәй урынына да эчәләр менә бу мәтрүшкәләрне. Вакытта җәмле үтсен безнең Петрау
вакытта җәмле үтсен безнең Питрау бәйрәме. Әр вакытта җәмле үтсен безнең Питрау бәйрәме. Илсиева Люлина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолыда Петрау бәйрәме 23 июльдә яр буе паркы мәйданында көндезге сәгать 3-тә башланачак. Казан, Башкортстан һәм республиканың күп кенә районнарынан кунаклар һәм фольклор ансамбльләре килүе көтелә. Зур тамашада бүләк Бәрмәнчек Крашын фольклор ансамбле чыгышы булачак. Һәр елдагыча Петрау мунчасы, утын кисү, чүмеч белән су ташу, Петрау себеркесе бәйләү кебек уеннар каралган. Җәй уртасы да җитте. Күпләр инде бүген үк салкыннарда никиясен кайгырта башлады. Күп кенә хатын-кызлар яңа тун турында хыяллана. Аны сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә? Киләсе сюжетта. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан, баш киемнәре төрләрен санап бетергесез, күңелең ниндине теләй, шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, барлык үлчәмнәрдә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачыла. Безнең күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бар тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантиялибез. Туннар сыйфаты өчен бурчласы юк. Пятигорск инде күптәннән Россиядәге әйдәп баручы мех фабрикаларыннан исәпләнә. Я уже приобретала здесь несколько лет назад. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш киеме алдым. Монда барлык яшьтәгеләр өчен киемнәр бар икән. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала. Здесь очень большой выбор шуб. Монда бик әйбәт, туннар бик матур, сыйфатлы. Дусларны да чакырачакмын. Әле һаманда күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыз. Күргәзмә 12 июльдән 17 июльгә кадәр, иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшләячәк. Иртә таң белән уяну, төнге финишлар, сәгать пояслар үзгәреше. Ефәк юлы раллиында катнашучыларга йокы турында уйлыйсы да юк. Казакстанда сәгать телләре Мәскәү вакыты белән чагыштырганда 3 сәгатькә алдарак йөри. Өстәвенә эсселек, әмма егетләр бирешергә ашыкмый. Кичә узышларның 5-нче Астана-Балхаш этабы төгәлләнде. Бу иң озын махсус участокларның берсе иде. Очень много ям, пробоин, колеей и так далее. Очень понравился день, хотя и мы проткнули колесо сегодня, потеряли на этом около 15 минут. Вот, но тем не менее, как я уже говорю, побольше бы таких дорог, побольше таких трасс и подлиннее. Еще бы с удовольствием километров 200 проехали бы. Бүген раллиның 6-нчы этабы Балхаш-Алматы арасын Айрат Мардиев экипажы беренче килде. Ә инде гомуми нәтиҗәләр буенча Эдуард Николаев экипажы лидер. Тик Астана-Балхаш этабы җиңүчесе Вандер Бирнг аннан нибары 8 минутка калыша. 3нче урын Антон Шибалов экипажында. Бүгенгә менә шулар, иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән сау булашам. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.